TMTV. Сәлем. Нихаят кыяшлы, жылы яз көннәре килеп җиткән кебек, шоу-біз тапшыруның яңа чыгарылышын тәкъдим итәр вакыт та җитте. Танығансыздыр, эфирда янәдән мин, Рената Тей, һәм мин сезгә яңалыкларны җиткерергә әзер. Бездән аерылмагыз, башлыйбыз. 1 апрель шаяртулар көне узса да, без сезне рәхәтләнеп көләргә, матур җырлар тыңларга чакырабыз. 9 апрель көнне филармония концертлар залында Шаян концерт тамашасы узачак. Сатыда бераз гына билетлар калган. Шуңа күрә Кассир.ру сайтына кереп, хәзер үк билет алырга ашыгыз. Узган атнада Казанда эшләп килүче балалар шәһәрчеге Kidspace-та Барс Медиа татар медиа группасының махсус балалар өчен эшләячәк мәйданчыгы ачылды. Биредә Татар радиосы һәм Татмус ТВ телеканалының студиялары да урнашты. Бу исә балалар кичкенәдән үк үзләрен телерадио алып баручы буларак сыный ала дигән сүз. Әлеге студияларны ачу тантанасыннан сезгә кыска гына репортаж тәкъдим итәбез. Бергәләп карыйк. Сәлам дуслар, әлеге вакытта біз Kidspace балалар үзәгендә. Һәм инде монда үзегез күреп торасыз, Татмус ТВ һәм Татар радиосының айрым мәйданчыгы ачылды. Монда балалар белән кызыклы очрашулар, мастер-класслар, уеннар һәм башкасы. Кыскасы, ачылу тантанасын безнең белән бергәләп күзәттегез. Шоу-біз командасы үз эшен башлап җибәрә. Дуслар, Татар радиосының пиар белгече Руслан Ахмадиев минем янымда. Ул бүген инде безнең әлеге будканың ачылу тантанасын оештыручы кеше. Руслан, ничегрәк менә бу оештырулар? Бик ошады. Тагын да кайда булса ачырбыз дип торам. Менә аеруча нәрсәсе син бит инде безнең теге шушы шарларны таптың, кешеләрне таптың эшләргә әйбәт. Андан соң торт булды безнең, шуларны таптың. Менә аеруча истә калганы нәрсә булды? Әлбәттә, промоутер кызы. Бик озак эзләдем аны. Аны бер ресторан яныннан алдым да, әйтәм, киләсеңме суббота әйтәм миңа Kidspace-ка. Ну, Kidspace-ка инде әлбәттә. Вот шунда әйе, легко. Вот шул бер урыс кызын табып кайттым инде. Дуслар, Азат Фазлыевларның 2 улы да биредә хәзер Ильяс, Аяз Фазлыевлар. Егетләр, сәлам. Ничек хәлләрегез? Әйбәт. Яхшы. Монда ошыймы сезгә? Әйтәр, менә Ильяс ошыймы сиңа монда? Әйе. Миңа да бик катышый. Син ялгышмасам монда оператор булып та эшләп карадың. Ошыймы? Оператор буласың киләме әллә? Буласы килә. Алга таба күрербез, яме, уңышлар. Егетләр, әйтегез әле, менә сез әти-әнигезнең җырларын беләсезме, яратасызмы? Әйе. Кайсы җырын күбрәк беләсең, күбрәк яратасың? Яшьли бит ул. Яшьлек бит ул бер генә, әйме, син, Аяз? Яраткына. Сез бит үзегез дә җырладыгыз ул җырны, әйме? Син җырладың. Әйдә, җырлап күрсәт әле, ничегрәк? Гөл елмаеп торсын дисән, минем йөзләр. Карап торсын дисән, минем күзләр. Ишетергә теләсән син матур сүзләр. Яраткына. Кирәк киткән минем сиңа саваным. Син кебек мәхәббәткә кабуым. Гомер буе сиңа гына табындым. Яраткана. Дуслар, алма алмагачлан ерак төшми диләр. Менә хәзер әлеге видеоны төшерүче безнең операторыбыз Айратның улы шулай ук монда. Менә ул Радмир, алар әле шашканнар да. Ул да камера артында басып тора, әтисе дә камера артында басып тора. Син дә оператор буласың киләме? Әйе. Чәчкә, менә шушы матур кызга ничә яшь булды инде?
Безнең кызыбызга 2 яшь ярым булды. Сез бит инде син җырчымы? Тормыш иптәшең ирек алып баручы. Менә ничек кызыгыз иҗатка тартыламы? Бик тартыла. Без әлбәттә инде аның теләгенә комачау итмәскә дип сөйләштек. Но артист итәсе килми, конечно. Тора-бара ничек булыр? Әлегә инде җырлый да, шигырь дә сөйли, бии дә белә. Весна ничек хәлләр? Әйбәт. Сиңа монда ошыймы? Әйе. Айы. Молодец. Гөлназ Илсур, моңа хәтле монда килгәнегез бар идеме бу шәһәрчеккә? Юк, беренче тапкыр менә монда килеп кергәч, мин әйтәм, мин шаккаттым, әйтәм, карале, Казанда да мондай әйберләр бар икән дип, инде Монда шәһәр күргәнең бармы синең ди? Шәһәр эчендә шәһәр инде бу балалар өчен дөресен генә әйткәндә. Менә аерым менә шушы Татар радиосы белән Татмос ТВ будкасының нинди зур плюсы бар? Әйтегез әле, сезнеңчә. Миңа калса, минем аңлавымча инде монда балалар кирип үзләрен телерадио ведущий иттереп, радио алып баручысы һәм башка оператор анда язылган монтажер иттереп үзләрен сынап карый алалар. Бәлки кайберләрнең менә кичкенә эчендә яткан талантлары ачылып китәргә мөмкин. Шулай бит ул балаларны алга таба үзләрен үзе шушы дөньяда табуга менә дигән тәргеш була торган будка Татар радиосы һәм MTV каналының. Менә инде балаларыгызга килгәндә, олысы Асылбикә әле бераз гына иҗатка тартыламы сезгә карап берәр ничек? Әлбәттә тартыла. Инде өйдә булган уенчык микрофоннарны да Илсурның теге аппаратура настоящий микрофоннарын да алып, шунда җырлаган булып, телевизор һәр вакытта безнең кабылган, TMTV шәхсән һәр вакытта карыйбыз. Мультимузыка каналы инде шунда җырлап, биеп, тырыша. Үзе барып, мине игълан итегез ди сәхнәдә Асылбикә Шәрифҗанова дип без аны игълан итәбез, куллар чабабыз. Ул инде урындыкка басып, шигырын сөйли, Әминә ялый, үкереп. Ничек дальше? Суга. Кычкырып сөйлә инде, кызым, кычкырып сөйлә. Әминә. Күрсәтеп әйдә, әйбәтләп сөйлә, кычкырып әйдә. Ай, молодец. Дуслар, минем янымда TMTV премиясе лауреаты Рената Тей. Рената, ничек хәлләр? Хәлләр бик яхшы, рәхмәт Байбулат. Үзеңнән ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Һәм инде аның улы Арсен. Арсен, сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт. Молодец. Рената, әле моңа хәтле монда килгәнегез бар идеме бу үзәккә? Юк, без беренче тапкыр, безгә монда бик тә ошады. Инде моннан соң миңа калса, без монда атна ахырында ешрак килербез дип ышанып калам. Арсен монда киләбез дигәч реакциясе ниндирәк иде менә шушында Kidspace-ка балалар үзәгенә киләбез дигәч? Мин бу серне дип әйтим, минем Арсен өчен бик ахырына кадәр тутырга тырыштым. Ни өчен дисәгез, ул минем менә ишетеп алса, берәр кая барганым менә баргынчы башымнан катырып бетерә инде. Инде кичә әйттем, бүген кичә йокларга ятыр алдыннан, бүген мәктәптән укудан кайткач миңа барабызмы. Менә ниһаять килеп җиттек. Шулай ук менә Арсеннан сорыйсым килә, Арсен, син ошыймы сиңа монда? Әйе. Әнинең җырларын беләсеңме? Әйе. TMTV караганың бармы? Әйе. Айма, менә кыскалык, тасталык, менә шундай кратко сестра таланты диләр. Арсен, молодец, Рената, сезгә уңышлар. Дуслар, Татмос ТВ телеканалының баш редакторы Алмаз Гыйльметдинов. Алмаз, бу проект кемнең идеясы иде? Ну, бу инде безнең Барс Медиа реклама агентлыгының идеясы, шулай итеп безнең брендка яңа шундый бер площадка табу, шулай бит инде һәм инде әлбәттә кичкенә балалар инде кичкенәдән бирле безнең бренд Татар радиосы һәм Татмос ТВ бренды белән танышалар шулай. Менә бу ничек эшләячәк? Без анда күрдек, анда чыпшын камералар име төшерә торган, балаларны төшереп эфирга чыгара торган була. Ул монда яңгыраячакмы, ничегрәк була? Ну, әлбәттә инде бу бит инде балалар шәһәрчеге бик күңелле җир һәм инде барлык килгән балалар монда кирип үзләренең мөмкинчелекләрен монда сынап караячаклар һәм инде әлбәттә радио һәм телевидение тормышы белән кичкенәдән шулай танышырга уйлыйлар. Бу күбрәк күңел ачу чарасымы яки инде киресенчә ничектер белем бирү чарасымы? Ну, бу беләсезме, кызыклы итеп радио һәм телевидение белән таныштыру чарасы дип саныйм мен. Кызыклы итеп бөтен нәрсәне күреп, белеп, булай тәгә сүзләр белән генә сөйләп түгел, ә инде үзләре күреп, үзләре тотып карап, үзләре төшеп, белеп кызыклы итеп. Татмос ТВ. Татмос. Во. О, молодец. Весна, чәчкә белән ирекнең мәхәббәт җимешләре. TMTV Production коллективы иҗат иткән яңа клипка да тукталып үтик. Башкортстанның Туймазы шәһәрендә туып үскән бик тә чибәр һәм талантлы башкаручы Ләйсән Вахитованың «Оныттың» җырына клип төшергән алар. Тиздән сез аны Татмос ТВ телеканалында күрә алырсыз. Әлегә миннән сезгә клипның тизеры. Сөйекләмәсен генә куяртын, күңелләрне
Татар эстрадасының талантлы яшь җырчысы Рамил Айметдинов клип төшергән. Әлеге кызыклы процессны карарга ул шоу-биз командасында чакырган. Байбулат хәзер клипның ничек төшерелүендә, җырчының яңалыкларын да сөйләр. Карыйбыз. Сәлам иптәшкәйләр. Татмос ТВ каналы тәүлек әйләнәсендә сезнең кәефегезне яхшырту өстендә эшли. Инде шундый алымнарның берсе ул әлбәттә без яратып карый торган татарча клиплар. Зәңгәр экраннардан караганда җырга салынган әлеге кыска гына сериаллар бик күркәм күренә. Менә инде төшерү процессы ничек бара микән? Кадр артында булган берничә кызыклы вакыйгаларны шоу-биз командасы аерым бер репортажга туплады. Инде бүгенге клипта төп актер ролен башкаручы җырчы Рамил Айметдинов. Ульян егетенең кайсы җырына клип төшерелә? Клипның режиссеры һәм идея авторы кем? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны алдагы мизгилләрдә белербез. Карап китик. Дуслар, меңләгән кызларның йөрәкләрен яулап алучы Рамил Айметдинов та килеп җитте. Рамил, сәлам, менә килә үзе дә. Ничек хәлләрең? Аллаһка шөкер. Менә сөйләп кит әле, ничек кәефләрең, ничек иҗат гырлыймы? Әйе, Аллаһка шөкер, кәефем бик яхшы. Бүгенге көн бик җаваплы, бик кызык. Менә ничек сез үзегез күрәсез, бүген Җангөлем дигән җырыма клип төшерәм. Менә шуның турында сорамакчым, кайсы җырны клиплый итәчәкбез дип сорамакчым. Җангөлем дигән җыры. Кайчан барлыкка килде бу җыр? Барлыкка килде ул Казакстаннан, сер булмаса, бу казак җыры бик танылган популяр композитор язган бу җыры Марат Омаров. Күптән чыгардың бу җырны? Бик күптән бу җыр 10 ел Казакстанда ничек дип әйтергә инде. Эшләгәндер. Иҗат кәнәе аны җырлый Казакстанда бүген көндә дә бик талантлы танылган җырчы Зарина Марва бу аның кызы. Һәм ул миңа мөмкинлек бирде менә Татарстан Республикасында аны җырларга Җангөлем дигән җырны. Менә әле бүгенге клипта ничә кеше төшәчәк? Кемнәр төшәчәк? Әйе, бу да бик кызык әйбер. Бүгенге клипта катнаша 7 кыз, 7 матур кыз, төрле милләттән махсус чакырдым мин аларны, махсус итеп сайладым кастинг буенча. Алар арасында танылган модельләр дә, җырчылар да. Мәсәлән, Дилара Илалетдинова катнаша, Гөлназ Баталова, шефа бездә бик танылган Азербайҗан модель. Менә шулай. Бу клипның идеясе кемнеке? Режиссеры кем гомумән? Бүген режиссер мин булып эшлим. Идеясе минеке. Режиссер буларак мин Мәхәббәтем дигән клипны төшергән идем. Бу 5 ел электр булды. Инде менә иң көтүп алынган сорау, кайчан дөнья күрәчәк? Менә әле төшерелмәгән клип. Тиздән. Мин үзем дә көтәм, дөресен әйткәндә, тиздән күрешсез инде апрель аенда, Алла теләсә. Алла бирсә көтәбез. Менә безнең артта төшерү мәйданчыгы дип әйтәбез, бу әйтә, шул мәйданчык буенча сәяхәт итеп килик әлеме? Әйе, әйдәгез. Дуслар, монда шуңа хәтле иҗади кызыгы йөри дип әйтергә кирәкме? Менә монда безнең актриса кызларыбыз да утыра, идек алар белән дә аралашып килик. Кызлар, сәлам. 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 Башкорт кыз мәсәлән, Айсулу, Анастасия һәм шефа. Менә Азербайҗан кызы һәм Анастасия, син кайсы милләттән? Какой? Ивенка. Менә мин Ивенка. Менә Ивенка, башкорт кызы һәм Азербайҗан кызы. Әле калган 4 кыз әзерләнә, аларны да күрергә насыйп булыр, Алла бирсә. Киттек, кызлар, уңышлар. Рәхмәт. Дуслар, әлеге вакытта мин үзем оператор ролендә, үзем төшерәм, үзем сөйлим. Менә безнең операторыбыз менә шушындый була инде ул, Айрат, сәлам. Дуслар, Рамил Айметдинов безне үзенең сторисына төшерә башлады. Рамил, менә төшергән вакытта, елмайган вакытта камерына үзем елмаем, әйдә. Нижний подчеркивание, Байбулат, нижний подчеркивание. Язылыгыз. Кызык булачак. Дуслар, репетициялар башланды. Үзегез күзәтегез әле. Башкорт кызы урыныңа бас әле. Җырчы булып, режиссер булып һәм теге нәрсә дип атала инде, кем бизәне стилист булып эшлибез. Мин. Һәм Алина Давыдова. Алина Давыдова. Әйе.
Дуслар, бик матур крашын шибәре Алина Давыдова бүгенге көндә, бүгенге клипта төрекмән кызына үрелде. Алина, кил, ничек хәлләрең? Исәнмесез, кәефләр бик шәп. Ничек сиңа менә бу образ әйт әле? Миңа бик ошый, ләкин ияләнмәгән мондый калфаклармы нәрсә дип әйтим инде. Башка шундый әйберләр киергә бик җиңел түгел. Ләкин клипны узак төшерәсе әйтеп куябыз, шуңа күрә ияләнерсең әле, уңышлар. Рәхмәт бик зур. Уңышлы булып чыксын. Амин. Амин. Дуслар, заманында табигатьтә ямьсез көннәр булмый, фақат аны күрә белгенә дип бик матур җырлап йөргән Диләрә Ялдинова бүген безнең актриса ролендә. Шулаймы, Диләрә, ничек кәефләрең? Сәлам, Булат, кәефләр шәп. Менә миңа инде матур итеп чәчләрне карагыз әле. Матур. Менә шушы башында булган бай бер генә тыңгылык бирмисең бит инде безнең татар кызы. Менә бүгенге клипта нинди кем ролен уйныйсың? Бүгенгесе клипта мин алай берсе үзбәк кызын башкарачакмын. Әнә киемнәрдә эленеп тора дигәндә бик матур күлмәк була ала берсәм. Әле үзеңнең нәрсә эшләячәгеңне беләсеңме? Юк, белеп бетермим. Менә әйтерләр дип уйлыйм инде съемочный площадкада. Ничек соң менә татардан үзбәк кызына үрелү кыенмы, авырмы? Дөресен әйткәндә башта курыктым. Мин гел татар кызы булып шулайрак кына инде җырлыйм. Но решила ана поэкспериментировать һәм әле кызларга әйтеп утырам, миңа бик ошый, бик килешә бугай. Менә иҗат ягыннан сорыйк әле, ничек синең планнарың алга таба иҗат итәргәме, җырларгамы? Алай бер иҗат итәргә әлбәттә, җырлар яздырырга, менә эзләнүдә әле мин матур җырлар эзлим. Мин бая колак очы белән генә ишеткән идем, син озакламый кияүгә чыгасың дип әйттең. Бу дөресме? Влад. Әйе, чыгам, Алла бирсә. Скоро, име? Скоро. Яхшы. Көтәбез тиз арада. Менә шушы матур кызына сорыйк әле, озакмы безнең татар кызыннан үзбәк кызына әйләндерергә? Ярты сәгать вакыт җитә инде. Шулай гына менә бит әгәр дә милләтегезне алыштырасыз килсә, ярты сәгать и уже сез башка кеше. Мине дә бизәделәр шәле. Нормальмы? Ха? Нормаль бизәгәннәрме? Дуслар, клип төшерү җиңел эш түгел, үзегез күрәсез. Бик тә кызыклы һәм бик тә четерекле эш. Күзәтик алга таба. Рамил, менә инде берничә сәгать клип төшердек бит инде без, шулай бит. Ничек синең менә эмоцияларың бармы? Ару булса да инде ул синең теге рәхәт арудыр инде, диме? Ну, рәхәт ару һәм мин бераз гына аяксыз калдым. Рәхәтләнеп сезнең белән һәр утырам. Бик кызык булды. Кызлар бик матур. Минем әйтәсем килә, бик зур рәхмәт. Дуслык, халыклар дуслык йорты директоры Шарипов Ирек Илдусовичка. Аның булышканы өчен бик зур рәхмәт. Менә шушы безнең кызларыбызда матур киемнәр, милли киемнәр ул бирде, ул булышты. Бик зур рәхмәт аңа. Бик зур рәхмәт Фотозум дигән студиясенә. Алар белән бик күптән без бергә хезмәт итәбез. Аларга бик зур рәхмәт, кызларга бик зур рәхмәт. Алар бик тырыштылар, бу күренә, сизелә. Һәм клип бик кызык булып чыгар дип. Берничә вакыттан әлеге клипны күрәчәкбез без, име? Зәңгәр экраннардан, телевизорлардан, компьютерлардан һәм башкасы. Шулаймы? Әйе, Алла теләсә, апрель уртасында ул булыр. Димәк, инде бик тиздән көтәбез. Жан гөлем дигән җырга бик шәп клип төшерелде бүген. Алла теләсә. Рамил, менә инде күптәннән синнән сорыйсым килә, әйт әле, син бит үзең безнең Ульян егете, име? Ульян каласыннан син бердән. Ләкин шулай да синең бердә Мишар акценты сизелми. Әйт әле, ни өчен шулай? Рәхмәт беренчедән. Дөресен әйткәндә, мин балачактан ук татарча, мишәрчәдә бөтенләй сөйләшмәдем. Мин туган телемне үзлегеннән өйрәнеп бетердем Казанга кергәч. 3-4 ел элек якынча. Менә шулай һәм балачактан ук бөтенләй ничек мин башта дип әйтәм, сөйләшмәдем һәм әти-әниемне мин гаепләмим. Әлбәттә, алар мине өйрәттеләр, ләкин мин ни өчендер минем теләгем юк иде. Бәлки мин рус мәктәбендә укый идем, бөтен дусларым рус, шуңа күрә
Барыбер сөйләшкәндә ниндер хаталар бардыр, әгәр игътибар итсәгез, бик хөкем итмәгез, бик каты мине. Ансыра гына 4 аяклы ат табына диләр, шуңа күрә барсы яхшы. Менә тагын сорыйсы килә, синең Instagram челтәренә кирип карасаң, синең бит инде сәяхәтче икәнең шундый аңлашыла. Син нинди генә төрле илләрдә булгансың, төрле илләр гизгәнсең. Менә барсына да каян вакыт табасың әйт әле. Быелда да, узган елда да, Аллага шөкер, бик күп кайда булырга насыйп булды миңа. Беренчедән, мин анда чит илләрдә мин эшлим, җырчы булып эшлим. Бик күпләр уйлыйлар, аның акчасы күп, шуңа күрә ул бик күп сәяхәт итә дип, юк, мин анда эшлим. Һәм параллель рәвештә мин сәяхәт итәм. Бөтен кешеләр кебек. Менә иң ошаган ил кайда булды синең әйт әле? Әлбәттә, Франция һәм Азербайҗан. Франция минем күптәнге хыялым булды. Анда булырга. Һәм Азербайҗан, ул минем иҗатымда да Азербайҗан мотивлары бар бит, шуңа күрә. Син шулай иҗатыңда ниндидер теге шәрык илләренең стиле бар, нинди шундый теге русчалашып әйткәндә восточныйрак. Менә бу стильне үзең сайладыңмы? Үзем, ул миңа ничектер үзе килде. Белмим. Яратам мин шушы стильне. Син ялгышмасам җырлый башлаганда бу стильдә түгел идең, шул стильдә идеңме? Юк, башлаганда мин бөтенләй поп стилендә ничектер, шул хәтле заманча стилендә җырладым. Шулай ук мин бүгенге көндә дә төрле жанрлардагы җырлар җырлыйм, халык җырлар, татар халык җырлар, русча, татарча һәм вот поп стилендә опера әсәрләрендә җырлыйм. Менә шулай. Һәм татар эстрадасында гомумән төп стилем әлбәттә шәрык. Син бит инде быел гына түгел, инде 2 ел рәттән балалы солянка проектында да бик матур итеп катнашып киләсең, ләкин син анда сеңлең белән җырлыйсың. Менә әйт әле, балалы солянка проектын исеменә туры китерлек итеп кайчан чыгыш ясыйсың? Ягъни мәсәлән, үзеңнең балаң белән әле гаилә корырга җыенмыйсыңмы? Юк. Башта белмим, инде төгәл әйтә алмыйм. Башта укып бетерергә кирәк. Аннары карарбыз. Ничек, әлбәттә, кыз табу минем өчен бик авыр. Бүген көндә миңа тәртипле кыз кирәк. Тәртипле, акыллы, матур әлбәттә. Табырмын дип үмтәдем. Теге олылар әйткән кебек бармысың берәрсе? Юк, Ләйсән турында дигәннән, сеңлем Ләйсән турында дигәннән, әлбәттә мин Ләйсән белән бик горурланам. Ул чулат бик тырышып эшли, бик ул үзе бик кеше, бик тыйнак. Ләкин аның таланты мин бик күптән әле игътибар иттем. Хәзер менә без аны әзерлибез музыка училищесенә керергә. Үзенә ошый инде җырларга, әйме? Әйе, аның тавышы шундый үзенчәлекле. Менә 12 концертлар залыннан соң ниндирәк эмоциялар кичерде ул? Аның эмоциясе әлбәттә аңа ошады. Бер тапкыр катнашканнан соң мин аның белән сөйләштем, ничек үзеңне хис итәсең, дулкынлану хисе булдымы дип сорап. Юк, бер дә курыкмады, дулкынламады. Димәк, бу аның эше, бу аның аның ипие димәк. Димәк, сәхнәдә үзен шуның хәлле ышанычлы тотты, абыйсы шикелле дип әйтергә кирәк. Карарбыз, якын киләчәктә нәрсә булыр. Әле ул менә без аны әзерләнәбез музыка училищесенә, аннары укып бетергәч карарбыз нәрсә булыр якын киләчәктә. Рамил, менә бу телеканалда, Татмустой телеканалында синең бик уңышлы гына проектың эшләп килә. Мактау тактасы дип атала. Мактау тактасы. Бу проектны эшләргә дигән фикергә качан килдең? Бик күптән. 3 ел элек. 3 ел аның турында мин уйладым да, оештырмаска, бу бит барбер бик авыр. Монда бит артистлар белән эшләү. Үземә табырга кирәк комментарийларны, ләкин без оештырдык TMTV ярдәме белән, Аллага шөкер оештырдык. Хәзер бүгенге көндә TMTV каналында Мактау тактасы дигән тапшыруы иң уңышлы проект дип санала. Дип өметләнәм. Иң кайнар комментарийлар, менә бу комментарийларны син каян табасың? Син аларны махсус эзләп утырасыңмы? Яки инде теге булай Инстаграмда утырганда килеп чыгамы, ничегрәк ул? Комментарийлар эзләү бик авыр түгел. Бөтен артистларның фотолары астында әллә нәрсә генә язмыйлар. Мин хәтта алар теге TMTV каналында анда бит әле чәчәкләр,
Мин аерым тапшыру оештырдым 18+, анда иң кайнары. YouTube каналындагы шикелле дейме, мен сен аңладым. Менә шушы комментарийларга үпкәләгән йолдызлар булдымы берәрсенә теге? Ошамаганмы, ачуы килгәнме, менә әйт әле. Дөресен әйткәндә юк, алар бөтен артистлар, миңа килгән артистлар, алар ничектер көлеп укыйлар. Аларга да кызык. Хәтта үзләренең комментарийларында кызык итеп бирәләр, ялгышмасам. Үзеңә килгән бармы андый комментарийлар? Бар, бик күп түгел, но бар. Мәсәлән, нәрсә турында? Тышкы кыяфәте турында, мәсәлән, сакалым турында, һәр вакыт миңа һөҗүм итәләр сакал турында диеп, белмим ни өчен, ләкин язалар. Һәм ничек мин үзем сәхнәдә җырлыйм, һәр вакыт ничектер алкышлар сырап, тамашачылардан ни өчен сорыйсың үзең тамашачылардан алкышлар диеп, менә шуларак. Менә сакал дип әйтеп җибәрдең бит инде, менә сиңа бу стильне үзең уйлап таптыңмы, бу образны? Менә әйт әле, гомумән сакал үстерү авырмы, менә теге ничегрәк прическа ясаган кебекме ул? Юк инде, авыр түгел. Ну, барыбер мин барбер шопка йөрим, сакал белән, прическа белән, барыбер аны игътибар бергә кирәк бу әйбергә. Менә шулай, сакал ул миңа килешәдер дип үмитләнәм, һәм минем образыма килешә. Менә шулай, миңа ошый. Рамил, әле син фильмнар яратасыңмы? Яратам, бик яратам. Ни өчен сорыйм, хәзер инде без бераз гына сораулардан арынып торып, бер кичкенә генә уен уйнап алабыз синең белән. Ул фильмнарны картинка буенча карап белергә кирәк. Син әзерме, уйнап карыйбызмы? Тырышып карарбыз әйдә. Әйдәле, башлыйбыз. Син белергә тиеш. Башта уйлап карарга кирәк, тукта, монда бит 2 кеше и һәм теге Подкова. Менә бу 2 кеше, 2 җегет, алар кемнәр? Алар кемнәр алар? Монда менә алар нинди стильдә теге 19-нчы гасыр. Кемнәр анда менә? Леди и бродяга. Менә кемнәр бар? Бар ледилар. Менә бу Подкова безнең туяк. Туяк ул нәрсә китерә? Туяк нәрсә китерә? Акча? Акча ул нәрсә? Уңыш китерә. Джентльмен удач. Ура! Так. Ну, менә монсы. Менә монсын карыйк әле. Монда пычрак машина һәм 2 кеше гашыйк. 2 гашыйк пар. Менә алар нәрсә күрсәтәләр? Мәхәббәт. Любовь и голубь. Любовь и голубь. Менә шулайрак безнең. Монсы. Кәҗә. Кәҗә бит ул. Кәҗә, аны башкача әйтеп була. Менә мин сиңа икенче сүзен генә әйтәм аның. Ул безнең ягнёнок була. Молчание ягнят. Афәрин. Моны бөтен кеше белмәгән иде әле. Фильмны караганым юк, ләкин беләм. Беләсең. Яра. Менә монсы. Менә бу фильмны карыйк әле. Так. Артка карама. Бу артка карыймы? Артка карый. Назад в будущее. Дуслар, сез бәлки уйлыйсыздыр, мин Рамилгә җавапларын алдан бирдем дип. Мин үзем дә монда шок хәлендә утырам. Шул хәтле ни? Менә монсын белерсең микән? Монда бераз гына булышырга кирәк. Әйдә булышам мин сиңа. Менә бу 2 егет, алар менә бу коробкаларны нишәдәләр? Алып китәләр, име? Китәләр, Алып китте. Ничек була? Унесённый ветром. Молодец! Афәрин. Так, менә монсы. Менә бу бармак күрсәтелгән бит инде, име? Ләкин менә кара миңа, менә бу ничек менә бу? Йөри. Икенче рәсемдә нәрсә күрсәткән? Ниндидер бозлы йортлар монда. Биналар. Русча ничек буласың ул? Ледовые дома. Юк. Ледовые дворцы. Әйдә мин сиңа менә икенче сүзен генә подсказка бирәм. Замок. Пешком до замка. Менә монсы. Бәлки син бу фильмны белмисеңдер? Белмим. Әйтимме? Хәер, тукта. Юк. Баруча ничек була?
Узып баручы. Проводник. Юк, айда. Былай гына айтам сага, ходячий замок деген кино караган ғой. Ходячий замок. Ишкән бар. Менә бу монсы инде аның жайлырак булыр миңа калса. Жайлырак. Бу инде безнең мин урысча әйтмешли уверен, мин моңа ышанам. Беренче номеры, беренче рәсемдә, икенче рәсемдә. Өй. Ну бит аша теге аны ашарга я. Ансы мөһим түгел, ашарга мөһим түгел. Менә беләсең, мин сиңа тагын бер теге шундый бер әйтәм, бу безнең яңа еллар алдыннан күрсәтелә бу фильм. Өйдә бер үзе. Один дома. Молодец. Шулай. Бу минем иң яраткан фильмнарымнан берсе. Тагын бер актык рәсем, монсы инде син белергә тиеш. Титаник. Нәкъ шулай. Алкышлыйбыз Рамилгә, бир алкышлыйбыз. Ура! Монда безнең камера артында, кадр артында булган бөтен кеше алкышлый. Монда безнең 1-2-20 кеше басып тора, барысы да алкышлый. Рамил, сиңа тагын бер кат афәрин. Сорауларны алга таба дәвам итәбез. Нәрсә? Рамил, син инде быел консерватория бетерәсең, Алла бирсә, әйме? Димәк инде син хәзер алу тормыш юлына аяк атлыйсың дигән сүз. Менә зур сәхнәгә кашан килеп кирдең син? Кастинг буенча хәзер әйтәм төгәл. Мин кирдем Татар эстрадасына 4 яисә 5 ел элек. 4 ел төгәл. Шуннан бирле ышанычлы адамнар белән алга атлыйсың, әйме? Әйе. Менә әгәр дә алга таба Рамил Айметдиновның концерты була дип әйтсәләр, яме сиңа шундый тәкъдим бирсәләр, менә бу концертны нинди стильдә эшләр идең, нинди образда? Теге менә сөйләп китәлек, һәрбер җырчы бит инде үзенчә булдырырга тели ул тамашаны. Әйе, беренчедән сольный концерт турында мин бик күптән хыялланам. Әлбәттә, бу бик зур җаваплык минем өчен. Шуңа күрә, әгәр бу мөмкинлек булса да, якын киләчәктә булса да, рәхәтләнеп оештырырмын. Һәм кайсы стильдә, ну шул ук стильдә инде, шәрык стилендә һәм вакыт күрсәтер нәрсә булыр. Мин әле үзем дә белмим, дөресен әйткәндә. Рамил, менә инде бераз гына хәзер синең теге бала чагыңа әйләнеп кайтсаң, әйме, син бала чакта да җырчы булырга хыялландыңмы, яки инде башка һөнәрне үзләштермәкче идеңме? Юк, мин бала чактан ук сәхнәдә җырладым да, уйнадым да, төрле спектакльләрдән топ рольләр башкара идем. Балалар бакчасыннан мәктәп елларында әлбәттә мин сәхнәдә булдым. Менә шулай. Рамил, менә сине һәр вакытта алкышларга күмеп бит инде. Сине бик нык яратып, иҗатыңны яратып карый торган тамашачыларга бер-ике сүз әйтеп кит әле. Тамашачыларга, минем яраткан тамашачыларыма беренчедән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу сизелә сәхнәдә булганда, җырлаганда, алар миңа яратып карыйлар. Мин ышанам. Һәм минем белән җырлыйлар, алкышлыйлар миңа. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Сез булмасагыз, мин үз иҗатымны тормышка ашыра алмас идем. Менә шулай, сезнең өчен минем иҗатым яши, сезнең өчен мин җырлыйм, сезнең өчен иҗат итәм. Сезнең өчен Рамил Айметдинов. Әйе. Дуслар, безнең Рамил Айметдинов бит әле шундый популяр җырчы булудан тыш әле бик күп телләрдә белә. Рамил, менә әйт әле, нинди телләр беләсең? Әле ялгышмасам, син берничә телдә җырлар да җырлаган идең. Менә шул турыда сөйләп кит әле безгә. Мин бик күп телләрдә җырлыйм беренчедән. Бик күпләр уйлыйлар, мин бик күп телләрдә сөйләшәм, ләкин ул дөрес түгел, әлбәттә. 3 телдә мин сөйләшәм бүген көндә. Француз телен беләм, татарча әлбәттә һәм русча. Һәм чит телләр турында дигәннән, быел да әле күптән түгел генә бик җаваплы әмәлдә катнашырга миңа насыйп булды, һәм анда мин 12 телдә җырладым. Бу инде синең ничә минутлык җыр булды? Ничә минут, бу бер җыр гына түгел, бу берничә җыр анда булды. Ну, 1 сәгать эчендә мин җырладым. Күп җырлар булды. Менә без санадык 12 җыр, 12 тел. Ничек соң үзеңә менә теге ничектер горурлык хисе бармы? Ну, бу әлбәттә горурлык хисе бар, но бу бик авыр. Бик күп мин әзерләндем, һәрбер җырга махсус итеп мин әзерләдем, сүзләр укыдым. Һәрбер тел ул бит үзенчә бик авырлыгы бар. Менә шулай, һәм мин берничә телдә
бутадым берничә сүзләр, ну бу беркем дә белми. Ничә телдә җырладың җыр? Менә берничәсен генә әйтеп үт әле. Русча, татарча, үзбәкчә, казакча, французча, итальянча, инглизчә, хәзер әйтәм, гарәпчә, мишәрчә түгел инде, азәрбайҗанча, марокканча, казак телендә әйтәмме? Һәм башкасы. Менә шундый уңга булган Рамил Әймәтдинов. Шулай дип, дуслар, клип төшерелде, җылы әңгәмә кырылды, кызыклы уен уйналды. Шуңа күрә инде бүгенге репортажыбызны тәмамласак та була. Рамил Әймәтдиновның клипын зарыгып көтәбез, үзенә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт, Байбулат. Сезгә дә бик зур уңышлар. Мин сезне яратам. ТМТV каналында каналны карагыз. Һәм сезнең белән саубулашабыз. Пока-пока. Бүгенге шоу-біз тапшыруы тәмам. Языгыз якты төсләргә бай, онытылмаслык булсын дигән теләктә, мин, Рената Тый, сезнең белән саубуллашам. Пока.